Ноябрьдә беренче тапкыр яңалыклар түгел программа сыксаларында эфирга чыгабыз. Юк, дөресен әйткәндә, юк. Элнәсе сөйлеп. Ноябрьдә чыкканыбыз бар иде былтыр. Былтыр еще, быел дөнешме? Әйе, былтыр булганны быел сөйләмиләр. Әйе. Ничек сөйләмиләр, сөйләләр бит, искә төшерәләр. Апай әкиятләрен яхшы беләсең икән син. Юк, аннан түгел, ни, искә төшерәбез, хатирәләр. Хәтерлисеңме, син былтыр беренче тапкыр ноябрьдә яңалыклар түгел тапшыруында елмайып куйдың, шундый матур иттереп кылган. Хәтерлисеңме, а? Ул вакытта синең 34 тишең иде. Хә, 32-гә калды. Нормальләштек. Ғұмыр кәйлер, ұзы да кетер. Ассаламу алейкум, жамағат. Менде 34 болса, әрі сенде вообще ғұмымен жоқты күлміз қалай, 20 штук қына ішсенде. 20 штук қына. Сәлем, достар. Менікі құйыла бара, малықы өсе бара, білмем. Табиғат. Күші түгіл ведьма. Бұл... Астағы қалай түгі. Обарлы қарышық. Шәп, матур яңалықлардан башы. Хабар деген. Гүзел яңалықлардан башы. Давай. Ярый мы? Шибер яңалықлардан баштайм. Хам сулык вакытта спорт белән бәйле яңалык. Ул булса безнең Камиля Валиева Казанда фигуралы шоу буенча Россия Гран-приның 3-нче этабында Эмгат 1-нче урын алды. 1-нче урын алды куйды. Мен тизгә генә әйтеп куям, монда не язылган 2 программаның нәтиҗәләре буенча Валиева 241.172 балл җыйды. Хам ирекле программа буенча 158.142 балл җыйды. İkinci urunna Veronika Yametova, üçüncü urunna Ksenia Sinitsina oldu. Amelia Valiyeva, şulay itib birinci, biz Qozanda uzdı bit indi. Qozan qızı. Sen biləsənmi sən alı mənə şuşu yarışlardan sən, Amelia Valiyeva ilə bizdə şığılənə turğan kişkinə figurlu şoucularğa, kişkinə qızlarğa, ayma master class da kürsətdi. Bizdən ola versa, əgər də mənə hazır bu vaqtda bizdən nəsələ Qazan arena, ayma Tatneft arena jisa Amelia Valiyeva tigini өзінің программасын көрсетер үшін дейме. Келешекте ол мына шулық стадиондарына барып тек дегенде өзінің мастер-класслары белән айман деген өзінің тәжірибесі белән бүлішу белән жиі ашақ шулай. 5 мыңлық мы, 10 мыңлық мы, 45 мыңлық мы стадиондар оның үшін пүштек болашақ. Жиі өлдім айтып енді. Әмін осыған атнада Эйми Роберт бик ұзақ күшкәләр үшін ашық алмышы интегәсің. Мен башқасы белән бәріп кіремен. Әйдәле. Безнең узган атнада Казанда мобилизациягә алынган егетләргә һәм аларның гаиләләренә ярдәм итү өчен пунктлар эшли башлады. Әйме республика күләмендә алар 60 бит әйме. Гаиләләр өчен. Әйе, мобилизацияләнгән егетләр өчен һәм аларның гаиләләре өчен. Әйе, һәм шулай ук яңа Россия составына кушылган яңа территорияләрдә яшәүчеләр өчен гуманитар ярдәм җыя торган нукталар эшли башлады. Менә шул, дуслар, әгәр дә сезнең дә менә ничек тә булса ярдәм итәсегез килә икән, бу пунктлар төрле җирдә бар. Аларның кайда урнашуын төгәлрәк сез Добрая Казань сайтыннан карап белә аласыз. Һәм инде менә шушы пунктларда җыелган сезнең алып килгән әйберләрегезне соңыннан бердән бер складка җибәрәләр. Анда яңадан теге аларны бүлеп җыялар да коробкаларга, әйме, нейләр белән зур-зур фуралар белән озаталар. Нәкъ менә шул Украина ягына. Әйе, бу шундый рак бер хәбәр. Шул ук теманы дәвам иттереп әйме, әл күптән түгел генә мин ярдәм машинада булып кайттым һәм алар белән бергә төгәлрәк әйтсәк, Рафис хәзрәт белән ярдәм фондының ярты ел эчендә эшләнгән отчетлары турында сөйләштек. Онда инде шул ук мобилизацияга эләккән егетләрнең гаиләләренә булышу, инвалидларга булышу, спорт комплекс турында, спортчыларга ярдәм итү инде һәм башкалар, һәм башкалар турында Әз генә гәпләшеп алдык. Һәм тиздән ул безнең каналда чыгарга тиеш. Карасагыз да була. Бу теманы дәвам итәрбез инде. Менә еш кына без бит инде төрле-төрле кешеләр янына съемкаларга йөрибез, әйме, тапшырулар төшерәбез, интервьюлар алабыз, репортажлар ясыйбыз дигәндә, әйме, синең менә шундайдыр күзәткәнең бармы? Киләләр дә, мәсәлән, без киләбез дә бит инде, әйме, съемка урынына. Балар безне каршы алалар инде, әй, менә Татарстан, юз, килде, фәлән, тегән, дип. Һәм шуннарысың, операторның кулындагы камерасына карыйлар да, сезне шунда кешкенә генә аппаратмыни? Сорау бирәләр. Ни истек, никтер, менә карайны, элек булган бит инде мондай теге телефоннар, әйме, булай итеп теге әйләндерә торган телефоннар булган, әйме. Шуннарысың, мондай зур ниндидер кисә телефоннары чыкты, хәтерлисезме сез? Менә мондай зуны
Dostlar, hazırki zamanda bit bir gizdemle şuşunda zor telefon kütarıp yürmeyeyim mi? Kompakt. Niye işin siz? Eyi, tapşırı uçur atırgan video operatorlardan bir şuşunday. Eyi mi? Tege, ilinci yılı kameralarını kütarıp yürge tiyişti. Uyluylar iken son. Elisa, bundayla kitirge yere geleyim. Şul hali kızı. Min şul hali klesi kileyim. Ekşige bit şundağına diye anlatı otarım. Bu mu bitindi? Siz bilesiz mi? Mine texnik bit alğa atlay. Bizim televideniye ölkəsində işləyicilərinin əli başa texnikalarının texnikalarında yoğartırğa bəlkə mümkünlükləri yoxdur, eymi? Əlbəttə, əlbəttə. Hazırki mənə mındığına kameralar da onlar şul xəli şəp çirəd. Qoralı. O şunda mı? Yox, şunda münasibət biz gərək, eymi? Münasibət. Ey! Onlar şular. Ey, sizin mındığına mı necə? Onlar bit nəsə deyirlər, mındığına mı ni? Deyirlər, xına, mini. Deyirlər, eymi? Mənə şunsu mini şok qatdıra, dostlar. Az güne güne uyanmayalım. Bu kompakt video kameralar xanırız. Bunu onlarla kuramamda min tapkır şabrek. Татарстан президенті Рустам Миниханов балик болмағандарға энергетикалар хан зажигалкалар сатуыны тыюшы законны... Имзалады ма? Имзалады. Шынап, эх, шап. Имзалаған. Есігізге түшіребіз, закон проекты 23 сентябрьде бірінші оқылышта қабыл етілгені. Ona düzeltmeler 7. oktyabrda kabul edildi. Ha mine. Yaralar kısık tuğumi miyim? Yok imzalagan. İmzalagan biteyim mi? Yok mine onun prosesini siliyordum. Başta kırttılar. Ama bütün zakonu da şulay bulabildi mi? Kırttılar. Yok kabullerim bit. Olup atalar. Gerek mi? Yara bulsun. Ne bulsun bit kabul etken? Nasıl kabul etken? Mine şuna göre isiz gete şuram diye mitinde. Her birini her bir. Sinti Lenin baba ikim bulaştırır sen falan. Bulaştırır. Lenin baba. Ama tıyak da kurset. Lenin. Bizim işit tıyak tarak dostlar. Şuna göre onun bulaştırır kurset başlasa demek onun koytası kilaj. İberik biz onu. Neyse Silyagan nonlama bir bu. Yarı dostlar. Aşağı çıktım, aşağı çıktım ilk kez. Yok, ben aşağı çıktım ben. Bartık bunca turun da onu öylemeyim. Bunca aşağısın mı? Elbette indim. Kayın da aşağı bunda aşağı. Eğitim anı zor rükzak bile enkildim. Zor rükzak, sıvırkı bile. Sıvırkı. Yarı dostlar. Kup söz, yok söz, eğitim, boş söz. Dağın nersi adı beyteler. Ebi sizin bilen elge sağlaşıp durabız. Kilesi otağa şuşu uqlağıda sizin bilen ışıraşırğa nasip bulsun. Naya, benim ikinci çıxara uşu bulsun. Eyi. Yarı, assalamu alaikum. Thank you.